Президент olarak inanın biyografiyası tanışkar barımızga. Respublika soңғы 10 yılda bigrekte zor adımlar bilen matur özgärişler bilen yaşadı. Hem indi il başlığı Putin dağına hayır fatihasını birbirine dağın bir sorukka söylemem boyunca orunlardan da özüne göre kadar ügütlev, nasihat maşakkatları var adetinde. Benim de sizge geliyorum, şu işler bilen hali 26 Ağustos gününde biri de zorunlu delegasyon olacak beginimde bu Zülatır'ın parkına, babayda konakta degan bu kompleksni açı boyunca da anda da prezident kileşen elbette Mentimir Şaripov bilen birge. Men narsa aytgasim kelar, durusini aytganda respublikadan Mentimir Şaripov bilen birge yaşagan, ishlagan yillarda ondan so'ng birligini o'z qo'lina olib Rustam Nurg'aliyev bilan yetakchilik etgan yillarda da respublikaning yozmishi o'qilishli. Pul tiymagan prezident programmasi qo'llanmagan, qanday oldlar, qanday yerliklar yo'qdir. Hali mana onun oldagi 5 yillikqa e'lon etgan programmasında da, strategik programmasında da unda bütün respublikaning iqtisodin, bütün borlig'in, yetakchilikning bütün күшін, қуатын халыққа игілікті қызметке деп белгіленген бетінде. Анда сәлемәтлігі де бар, анда кішіге иқтибар деген мәселе де бар. Анда Татарстан яшау үшін халыққа ең дәрежелі, ең яхшы орын болуға тиіс деген принцип. Меніңше республикабыздың иқтисады мына бұл соңғы 10 жылдағы эшләнгән эшләр белән бергә аның нақлыгы ол республикада халық мәнфәгатьләре өчен инде моңа кадәр күп эшләнүгә карамастан тагы да күбрәк эшләр, игелек эшләргә мөмкинлек бирә дип саныйбыз. Һәм шуңа күрә Рөстәм Нургалиевның бу алдагы срокка да сайланырга ризалык бирүе тагын без аны үзебез инде бик хуплап каршылабыз һәм шулай булсын иде дип республикабызның язмышы бик бәхетле. Менә Менtimir Шарипов 18 ел җитәкчелек итте. Инде 10 ел менә Рөстәм Нургалиев әле хакимиятның бер кулдан икенче кулга шундый йомшак һәм вакытмыйча, сындырмыйча, тормышта республиканың икътисадына зыян салмыйча, кадрларны ваклап аларны таратып бетермичә, менә шушы эзлекләр рәвештә барып республикабызга менә шундый матур нәтиҗәләр дә бирде. Инде авыл җирлекләре танышканда Ватан Татарстан газетасында, рус телендәге Республика Татарстан газетасында да Рөстәм Нургалиевның милли мәсьәләләр, тел проблемалары буенча да стратегик зур мәкаләсе дөнья күрде. Бер уйлаганда Рөстәм Нургалиевның моңа кадәр ихнар хуҗалык эшчәнлеге белән, икътисад белән республиканың бик күп андый мәсьәләләр белән шөгыльләнә кеше буларак кабул итә идек. Менә бу яңа стратегик мәкалә бу алдагы 5 еллыкта Рөстәм Нургалиевның бу мәсьәләгә үз үрнәге белән дә һәм үз тормышка карашы белән дә моңа күбрәк игътибар бирергә тели дигәнне күрсәтә. Менә иртәгә без Минзәләдә бу як районнарның 7 районнарның җитәкчеләре, район башлыклары, мәгариф идарәләре җитәкчеләре, мәдәният идарәләре, медиа структуралар белән җитәкчелек итә торган аларның кадрлары белән әле очрашу үткәрелми. Мен бит инде президент каршында төзелгән татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре буенча комиссия җитәкчесе дип билгеләделәр. Менә моңа кадәр шөгыльләнгән идем инде süt дип, ит дип, икмәк дип, шәшәргә, урынга, ашлама, ябылыр, запчасть дип. Мен эшләгән эшләрнең нәкъдәр һәрберсенең үлчәве бар иде. Кайсының гектары, кайсының центнеры, кайсының тоннасы дигәндәй, кайсының литры. Менә хәзер миңа куштылар инде үлчәүгә салып булмый торган эшләр белән шөгыльләнергә. Четерекле бик нечкә мәсьәләләр. Иңгерне апшында үзәк министр булып эшләгән чорында бу әйберләргә җаны тәне белән бирелеп, аны республикада узгарту өчен, аны таратмас өчен, аны саклау өчен көрәште. Менә инде бу мәсьәләгә республиканың президентын да бүген инде өлгереп
киләчәккә берникадәр ышаныч бирә. Безгә милләт буларак үзебезне сакларга кирәк. Безгә республикада милли традицияләргә, мәдәният үсешенә, мәгариф үсешенә, халыкның яшәү рәвешенә, Актанышныкы кебек үрнәк районнар бик күп кирәк. Иртәгә без бу мәсьәләдә сөйләшәбез инде. Инде сүземне башлап нәрсә әйтәм, президентыбызга ниндидер зур дәгъвабыз юктыр дип сөйләйм. Инде biz монда инде узак вакыт белән сорау-җавапларга шөгыльләнмәбез. Безнең бит менә районнарга бүленеп, минем үземә дә 15 районда булырга туры киләчәк. Менә бу сайлау алды мәшәкатьләре белән. Инде үзегезнең районыңызда нинди киләчәккә бурычлар, нинди проблемалар куясыз? Социаль мәдәни мәсьәләләрне, инфраструктура, халык тормышына кагылышлы нинди мәсьәләләрне хәл итәргә кирәк дигән проблемалар буенча исемлек әзерләрсез. Biz менә бу районнарда йөреп кайтып, шушы сезнең белән очрашып өйрәнгәннән чыкканнан соң президентның алдагы 5 еллыкка менә бу республиканың үсеше, халыкның көнкүреш тормыш шартлары буенча нинди игелекле эшләр эшләп була, менә шушы программа шулардан чыгып әзерләнәчәк. Берсендә исәп калмачак беренче ихтыяҗлар, иң кирәкле булган мәсьәләләр. Әгәр дә республиканың икътисады матур менә бу коронавирус чорындагы кризислардан да чыгып эшләп китә икән, бу вакытта әле республика бик күп игелекле эшләр үсеше өчен халыкның тормыш шартларын эшләргә республика сәләтле. Хуҗалык белән авышлар бергә эшләйләр бу вакытта. Шулай булмаса алып барып та булмасы. Моңа күрә инде şu prezident программаларының негізінде әкірнәп біз өзіміздің ауылларымыздың негізін тағында яқшылайынша эшебезне алып барабыз дип ышанып та калдырасыбыз килә. Матур итеп, 10 сентябрьдә җирле органнарга да буны сайлаулар, депутатлар сайласалар, аларны да матур итеп бер команда булып башкарып чыгарбыз дип ышандырып та калдырасы килә Мөнәтбатыш. Август айыбызның дөрестән дә убарга чыгып, шудан инде убарга бара. Birden bir rayonuna kişide bul bizde gene çok başka yerde olmadı. Bu var ki mol şu sitebetinde basıklarında bir yanında şeyler işte bulay gelen bugün joyalı benim canım. İsen bulsam cevalansam 200 tane aşağıya dip aşağı betinde bu mümkünde. 10 zor merapiyatı sanırsam 26'sı bir zor merapiyatı betinde birinci prezident konuşuyor 5 saatlik tantanası. 22'si biz planlaştırırız. Elevatorların resmine başvurunu 18'i bizden aldı. Abası kengashmasi shularni ham muntazam o'tkazamiz. Окончательно bilan belgilanib biz rayonning 90 yillik, rayon o'zining 3 yilda 10 yillik yubileylari 30 kunda biz belgilab o'tamiz. Nurg'una programma ishdan boshlab teatr bilan boshlab yuboramiz. Nega boshlangan? Ikkinchi kuni sillik obrazdan borishab Aktanishning o'zida bular bilan birlikda mana shundayroq programma ma'qul. Hali bizning uchrashuvlar ko'p bo'lacak, aralashuvlar da ko'p bo'lacak. Endi biz sizin bilan ishimizni boshlab yuborgan deyishim. Bor kishir bo'lsa da, nechiklar bo'lsa da har bir mumkinlikni to'ldirib, har bir xalqqa biz fikrimizni olib borib yetkazgan deyishim. Tabii o'ylarga tinchliklarga yaramay deb aytasan. Kelar har bir ishlagan ishni ko'rsatadi bilan kerak, respublika ishlagan ishni ko'rsatadi bilan kerak. Birov bizdan sizin bilan ko'payib turaylik bo'lsa, yo'llarni ishqonsizdan Bütün sıralarımızı topladık. Ezel indi olur. Ekirne falan kimi törsünde işleyiz indi. Şundan çıkıp biz abi. Halımızın yol kırıp gitmegen avullar var mı asfalt? Şu, 4 güne kaldığından da. Var. Benim şemrevde bu aldağı bir iki yıl şimdi ul programıyla men masштабlı hal etip taşladı gördüm prezident. Ana mina tege nasıl var bitinde. Rayonumuz ege bizden yere kaldı. 30 kilometre var. Tege uğrunda Asfalt bulmagan. Var anlılara var. Rayonun özelliklerinin Aktanış'ın var da Yoğurak rayonun özellikleri. Var 50'nci yıllarda, 40'nci yıllarda halk yaşay başlayan uğramlar rayonun özellikleri şuluk. Asfalt kırmagan abi. Anın rayonun özellikleri mena tiştik sana inin rayonun özellikleri. Elle koydağa tege avul uğramına ansın asfalt kırmasa da yaraydı. Doğru kızak. Şimdi şuna Gadrinlik prinsibinden çıkıp Күп мәшһүр бунда халык юлсыз яши, шуннан чыгып birinchi kaliteler kerak.
Rayın başlığı için rayın üzerinde tigi yaptığım yolda bir tigi bulurlar tiş. No, bu yıl min nişikte, mana min özüme sinyal daytan bitinde, mana yamalı, soğuksu, kucakka, oraya da tukuyorlar. Mara annak şıkıp beri şunu asfaltlarga deyip. İkinci grup. Kelasi va anda уже kırdayım bu programma. İşleyen vakitte kabul edilen programlar var. Mesela bu mini firmalar, simini firmalar, mollarga bir bunlar gitmesin indi halka. Bütün kişiler tege firmagana böyle koyamaz kayıntırdık yani. Tege halka hizmet kimse tutalmaklar. No, sama zanetist tabii ki ben kirip bara olun marat başı ultorlu dürüst yöneliş oldu diye bekledim. Fikirlerini toplarsın. İnsan sağ olasın.